Инде драматик образлар үземә кызык. Дисәң, мин мәсәлән, теге театраль училище манда институт культуры бетермәгән. Шуңа күрә миңа кызык ул, мин шулай итеп аны рәхәтләнеп уйныйм. Илнур, менә синең актер белемең юк. Шулай бит инде, Юк түгел, ул консерваторияда да бирелә ул. Но менә теге бик күп дәрәҗәдә бирелми инде. Әз генә, теге атнага 2, 3 булырга мөмкин, укыганда инде. Илнур, менә син теге профессионал актерлыкка укымасаң да, син яхшы артист, яхшы актер. Менә бу минем үземнең фикерем. Син дә шундый уй тумыймы? Менә мин әле актерлыкка да укысам, менә мин шундый актер була алыр идем дигән. Юк, андай уйлар туганы юк. Юк, ничек бар шулай. Син бит чыннан да тырмашып, рольләрне үзләштереп, шулай теге тормышның астыннан күтәрелгән актер бит инде. Үзеңнең көчең белән. Үземнең. Теге бит театрга бит сине җырлый белә дип кенә алмаганнардыр дип беләм. Юк инде. Монда булай әйтсәң инде күп артистлар җырлый белә. Но менә миндә ни бар инде теге образованиесе бар. Җыр буенча. Илнур, синең гомумән драма артисты булып китүең ул синең үзеңнең теләгең булдымы, әллә шулай язмыш шулай килеп чыктымы? Язмыштыр бәлки. Язмышта соңнан теге консерваторияда укыганда без бит ниләрдә куйдык, музыкаль әсәрләрдә куйдык. Безнең анда оперный студия дигән фән бар инде. Шунда без менә татар классикны да куйдык, башмагымнарны да куйдык, Хафизәләм иркәмнәрне дә куйдык. Шунда миңа ничектер кызык булып китеп, мин менә Тинчурин театрына килеп, прослушиваться итеп, Аллага шөкер, мине монда алдылар. Хәзерге моментка хәтле миңа бу кызык, һәм мин эшләргә. Бу 13-нче ел була бит инде. 13-нче ел, 2013-тә килдем. 11-дә бетердем. 2 ел ял иттем. Ялгышмасам, башмагымны аны 9-нчымы, 10-нчымы елда куйдылар. Консерваториямы? Әйе, студияда куйдылар. Шулайрак булгандыр, әйе. Мин 11-дә бетергәч, 3-нче курслар булган инде бая. Син кемне уйнадың анда? Мин анда Зыя Гафуровны уйнадым, Себер байын. Инде монда килгәч, Галимҗанны. Илнур, монда да куйдык. Башмагымны, башмагым джаз дип барды ялгышмасам. Башмагым джаз. Илнур, менә кай вакыт шундый сүзләр булды бит инде, Тинчурин театрын музыкаль театр ясыйлар дигән. Музыкаль театр булса, син йөзәчәксең бит инде бу театрдан аны. Йөзәчәксең дип. Бу бик катлаулы сорау. Бөтен роль синеке була алыр иде, шулай бит? Белмим. Юк, минем бит үземнең диапазоным бар. Мин баритон, мәсәлән, тенор партиясын җырлый алмыйм. Шуңа күрә үземнең партияны гына җырлый алам. Миңа язылган. Менә Кара Пулатта җырладың бит инде. Кара Пулатта җырладым. Баш рольне уйныйсы килмәдеме анда? Килде, ник килмәсен. Килә инде баш рольне гомумән уйныйсы килә. Үзең өчен бүген Тинчуриндагы кайсы спектакльләр аеруча кадерле? Миңа иң беренче Назлы кияү спектакле кадерле. Ник дисәң, ул минем беренче спектаклем. Сынаулы спектакль дисәң дә була. Сынап карадылар инде минем бу спектакльдә килгәчтә. Аннары соң гомер буе сине көтәм спектакле. Күңелемә бик хуш килә.
Ул гомер буе бүтін Татарстанны йөреп чыга буга инде. Гел гастрольдә менә 26-сы Зәйгә, иртәгә Зәйгә барасыз. Питрәчләрдә кая гына булмадыгыз ул гомер буе сине көтәм белән. Самараларда булды, Мәскәүдә булды. Назлы күйеү белән без Германияга да барган идек. Ул ничек булды, ул нәрсә булды анда? Бу инде диаспора ясалганмы, Министерство культуры белән берлектә ничектер булмаса алынган. Шамил абыйдан сораган идем. Тормыштан алынган диде. Шуңа күрә шулай булгач инде тормышта да бар инде андый хәлләр. Кая нидә куйган инде? Апаста. Юк, апас түгел, Питрәштә куйдыкмы соң бер библиотекарь хатын. Бу бит минем тормышым дип миңа килеп әйтте. Шуңа күрә андый ниләр бик күп. Андый хатын-кызлар күптер инде ул белән калса. Кызларда ир. Менә минем үземнең шәхсән үземнең фикерем, безнең әдәбиятта да, театрда да көчле ир-ат образлары юк. Гадәттә бездә хатын-кызлар көчле. Менә гомер буена карасаң да анда хатын-кыз баласын да үстергән, эшендә дә булган, ул инде шундый көчле инде. Инде ирләр анда әйтик инде берсе мәсәлән анда төрмәдә утырып, аның акчасын урлап китә. Ничектер менә татар ир-ат көчле татар ир-ат образлары юк шикелле. Көчле татар ир-ат образлары юк шикелле. Һәм бу син башкарган образында шундый көчле ир-ат дип әйтә алмыйм мин аны. Әзрәк җибегән диесең. Җибегән түгел, ул үзенә күрә шундый үзенчәлекле кеше, җибегән кеше түгел, ул үзенчәлекле кеше. Аның бит ник көчле түгел, аның эштәлеге, эшке күңеле бик көчле. Ник дисәм, менә гомер буе көтеп карагы бер кешене. Аңа да бит көч кирәк, ни кирәк? Белмим, аңлата алмыйм. Монда бик көчледер дип уйлыйм ул. Ние? Эшке күңеле. Бу әсәрне укыгач, бу герой турында үзең нәрсә уйладың иң башта? Уйнап чыгарга кирәк дип уйладым, нәрсә дип уйлыйсың инде. Ярар, шулай язылган, шулай уйнарга кирәк дип режиссер белән бергә эшләп чыктык инде. Үзең шулай көтә алыр идеңме? Әйтә алмыйм. Илнур, нишләп ул Башкортстаннан? Белмим, теге природасы, таулар, ниләр, һавалары, нидер инде. Тәэсир итә. Тәэсир итә. Әйтә алмыйм, сына да әйтә алмыйм, белмим. Юк, Татарстанда да көчле тавышлар бар. Аны Башкортстаннан гына килеп түгелме, татар җырчылары да бик күп бит. Син башкорт җырчы. Нишләп булмасын? Илнур, менә нәрсә дийме? Бәрабер Яни гел шулай. Беренче бер заман тегетсен юношство дигән нигә җөрдем мин? Мәдәният йортына. Нигә җөрдем мин? Мәдәният йортына. Шунда бер инде үскәч. Илнур, менә Башкортстанда да бит татар театры бар, Туймазыда бар, Нур театры бар. Караганың булдымы аларның спектакльләрен күзәтеп барасыңмы? Аны шул теге барып карасаң гына бит инде без нәрсә карадык әле. Аларның башмагын карадым. Нур театрының башмагын карадым. Илнур, менә татар актеры, артисты булу татар артисты булу.
бар инде, нишләп булмасын. Гомумән, артист кеше, артист ничек дип әйтим инде, үзен матур тотырга тиеш инде. Ул бит артист кеше тегендә төкерсәң дә, халык күрсә, монда нитсәң, гомумән үзеңне тыйнап тотырга кирәк дип уйлыйм мин артист буларак. Кеше арасында инде бар үзеңне теге шаг налево, шаг направо уже халык сөйләргә может, менә шушы артист шулай итте дип, менә монда төкерде дип, шуңа күрә артист кешенең гомумән ние бар инде. Җаваплылыгы бар. Җаваплылыгы бар. Илнур, сине артист буларак таныйлармы? Урамда, кибеттә, базарда? Аллага шөкер, таныганнары бар. Менә әле волейбол уйнадык. Бер судья төште дә, әле урыс әле ул. О, можно с вами сфотографироваться, да, айтам, конечно, можно. Я вот на ваш спектакль хожу, да, мне так нравится, да. Шундай рәхәт булып китте. Шул ук Акбар сарайына барганы, анда да бер судья килде дә, Илнур бит әле, айтам, әйе, менә сезнең спектакльләрегезне караганым бар. Шундай матур уйныйсыз, рәхмәт сезгә дип. Ул инде бигрәк тә теге күңелгә майсылаган кебек инде. Артист кешегә нәрсә кирәк инде? Шул тамашачының тануы, әйе. Ә булай синең менә танылганлыгың тормышта ярдәм иткән очраклар булдымы? Шул теге ярдәм иткән дип инде бер ниләргә җырлаган инде теге. Кем әле? ДПСникларга. Гаиларга инде. Гай инде безнең. Аннары соң рульдә барганда бер заман туктаттылар. Сез бит әле безгә җырлаган, әйтәм, әйе, җырладым. Әйтәм, нәрсә, документ кирәкме? Юк, барыгыз, все нормально диделәр дә җибәрделәр, менә шул. Файдасы. Илнур, артистка гомер итүе, менә тормышны алып бару, артист һөнәре белән авырмы әллә инде ничектер түзәрлекме? Беләсеңме, безнең бит гаиләдә барысы да артист. Шуңа күрә безгә җайлырак дип уйлыйм мин. Минем хәләл җефтемдә җырчы Тукай филармониясында эшли. Балалар да, Аллага шөкер, теге сәләтле. Шуңа күрә без бер-беребезне аңлыйбыз. Безгә ничектер җиңел тормыш итәргә, Аллага шөкер. Илнур, драма артисты ул социаль яктан менә якланганмы? Аның ни дәрәҗәдә бүген тормышы? Социаль челтәрләрдә? Юк, социаль дигәнем инде акча ягыннан ие. Тормыш итеп буламы менә шул артист һөнәре белән? Драма артисты булып. Так, именно драма артисты. Монда бюджетный организация булгач инде әллә кая ерак китеп булмый бер артист булып. Шуңа күрә без теге барыбыз да каяндыр да булса, я шабашка, я икенче эштә дә эшлибез инде. Мин үзем мәсәлән икенче эштә дә эшлим әле. Театрда тота инде шушы сәхнәгә мәхәббәт, иҗатка мәхәббәт. Күбрәк шул. Ә театрдан тыш ниндидер хоббиларың бармы? Яраткан шөгыльләрең? Без теге спорт белән шөгыльләнәбез. Шуңа менә театр егетләре белән җыелабыз да, әйтәм, менә волейбол уйнадык әле. Сабантуйга әзерләнәбез. Сабантуй 18-нче. Бәлки шундый бер спектакль куерлар. Безне ишетерләр дә куярлар. Әйе. Менә хәзер бит Турандыкны, Хан кызы Турандык, Кәрим Динҗуринның тәрҗемәсендәге куялар. Ул да инде күпмедер тарихи спектакль, элеккеге заман турында. Мин анда юк. Әле бәлки алга таба күрерләр,
тегенде. Илнур, менә сине театр туга борчыласыңмы? Ансың менә әле борчылам әле, өйдә дорожкалар салдым да, орбитаны алырга кирәк. Шуңа борчылам. Бордюр алырга кирәк. Шуны эзлим менә. Ничектер дә кайтарырга кирәк, ничектә каядыр теге нирәк, арзанрак булсын өчен. Шуңа борчылып йөрим әле. Әлеге моментта. Болай борчылам инде. Балалар исән сау булсыннар. Гаиләбез исән-имин булсын. Әниләребез. Балаларны ничек тәрбиялисең соң? Иртән киттем, кич кайтам. Тәрбие. Без балаларны тиргәгән юк инде. Тәрбиялибез инде, безгә карап үсәләр. Аздырмыйбыз инде шул. Җырласам, җырлый башлыйм, үзем җырлыйм. Уйнап җырласаң, шунда күз яшьләре чыга. Нигә алайдыр? Авылыңны сагасыңмы? Сагынасың инде, авылны да, туган якларда. Аңардан түгел, менә үзе җыры шундый аны. Җыры шундый, минем күңелгә шулай. Камал театрында Хуш авылымны карамадыңмы? Юк, карамадым. Бәлки инде күңелдә шул бала чакны сагынудыр, элеккеге авылның югала баруын. Авыл югала шунда, ансы да бар. Шуларны сагынудыр инде. Илнур, менә Тинчурин театрына синең нинди теләкләрең бар үзеңнең? Алга таба бергә эшләргә насыйп булсын, инде яңа матур спектакльләр чыгарырга насыйп булсын. Халык, тамашачыбыз безне яратып карасын, яратып күрсеннәр безгә. Шу. Тамашачылар, без менә Илнур Байназаров белән сәхнә артында сөйләшеп утырдык. Сораулар бирдек аңа, ул җаваплар бирде. Илнур Süzülüp iske düşkende min jırlarman seni de sağınıp üzülüp iske düşkende. Рәхмәт, җыламадың. Рәхмәт сезгә.